Моннан берничә ел элек Татарстанның халык артисты Айдар абый Файзрахманов үзенең бер интервьюсында булай дигән иде. Татар җыр сәнгатенең үлчәү берәмлеге дөнья масштабыннан чыгып исәпләгәндә ул Илһам Шакиров, халыкчанлык үлчәвендә Әлфия Авзалова. Алар орбитасында башка җырчылар бар, әмма үлчәү берәмлеге барыбер алар. Бу атнада Казанда республиканың әле яңа бүләге Илһам Шакиров исемендәге премияны тапшырдылар. Аңа Татарстанның халык артистлары Флюра Сөләйманова, Фердинанд Саляхов, Әсгать Хисматовлар, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәүдәт Гыйләҗев лаек булды. Премия милли җыр сәнгать өлкәсендә югары казанышлар, башкару осталыгы, халыкчанлык традицияларын саклаган өчен бирелә. Кемнәр ул? Илһам Шакиров мирасы аша милли рухны саклаучылар, әмма әлегә яңа илһамнар туачагына шикләнеп караучылар. Her vakitte de benim repertuarımda halk jırları patlaulu, halkımızın yüzün, anın tarixin, genetiksin, geografisini ko'rsatgan shunday Eskadron, Bidiratal, Boranbay, Toshto'qay, Tatar boshqa tilari o yil alar barisi da patlaulu ham uzun jırlar, keng so'zsiragan jırlar, alar barisi da so'ngidan Ilham abi tarafından da menga jırlarga qo'shildi. Meni ol şu folklor jırlar aşağı dünyaya alıp çıktı. Ben dünyanın 37 ilinde jırladım. Bir kubisi özüm Fenler Akademiyasından anan gastrolerde jeyip aytılgan jırlar. Mine şu hizmetler barsa da indi bana İlham Şakirov isimdagi premiya bulup ayttılar. Фердинанд Саляхов 40 елга якын Илһам Шакиров белән филармониядә эшләгән. Бөек җырчы аның остазы була. Һәр җырчыга аның дәрәҗәсенә омтылырга кирәк ди ул. Академ вокал белән халыкчан башкару манерларын икесен бергә кушып, моң буасын ачкан кеше. Татар җырын зур әсәрләр итеп эшләгән. Аның үзенең композиторлык талантында күрсәткән әсәрләре. Менә бу әсәрләр бүген туарлармы? Илһам Шакиров шәхсе менә шушы биеклектә эшләгән. Bizde şul büyüklükке binlerge teyişmiz. Buruşlu silamin, enkeyim altınım, sina dip özledim, dünyanın asılım. Tagın bir laureat Татарстанның халык артисты Флюра Сөләйманова. Премияны аңа алданрак 84 яшы тулган көндә тапшыралар. Илһам Шакировның яшьтәше, чырдашы, бөтен иҗатын, сәләтен, татар җыр сәнгатен үстерүгә багышлаган шәхес. Моң патша бикәсе диләр аның турында. Халык кабатланмас тавышы йөрәккә үтеп кергән җырлары өчен яратты. Илһам булмагач хәзер бетмәгән нәрсә. Контроль юк шикелле тора миңа. Менә мин әтик Илһам исән булып, Илһам тыңлыйсы булса мине, мин башкачарак уйларга тиеш. Хәзер менә бернинди ни юк дигән шикелле менә. Контроль юк шикелле. Җырларның сүзләрен онытыламысың? Җырларның сүзләре әле Аллага шөкер пока. Онытылмый. Алар бит минем дога шикелле. Мин әнкәемне төшемдә күрдем. Иртән гөлләргә су сибә иде. Халык җырлавы номинациясендә премиягә Фәүдәт Гыйләҗев лаек булды. Ул Башкортстанның Чакмагыш районыннан җырчы гына түгел, баянчы буларак та танылган. Халык җырларын Илһам Шакиров репертуарыннан да әсәрләр башкара. Мәктәп елларыннан бирле тыңлап, сокланып үстек. Аның җырлары, аның моңнары халкыбыз күңелендә мәңге яшәячәк. Biz инде аларның җырларын өйрәнеп, аларны тыңлап, сокланып, менә аларның җырларын җырларга тырышып яшәдек. Arşanlarga min gül baram, güller alam şul, gül baram, güller alam. Татарстанның халык артисты Әсгать Хисмәтов Илһам Шакировны кумирым дип атый. Музыкаль белеме булмаса да, мәктәп елларыннан ук җырлаган. Соңрак бөек җырчы белән танышканнан соң Илһам абый бер кәгазь кисәгенә үзе җырлаган җырның ноталарын язып биргән була. Аны истәлек итеп саклый, хатирәләр күңелендә, репертуарында күп җырлар Илһам Шакировныкы. Каягына барсам да, машинамда Илһам абый дискысы, инде хатыным әйтә, тыңлап туймадыңмы ди. Мәйтәм, тыңлап туярлык түгел. Мин тагы шуны да әйтәйм, тик инде җырлыйлар Илһам абый репертуарыннан. Әз генә булса да аның
ниндидер бір милизмнарын, бұрмаларын әзгіне алсалар әйбәт болар еді. Қаларны өзгертірге керек, алар халықтың көңілінен іші кірген, шулай қалырға тиіс. Быйылғы премия ияларын борчый торган мәсьәлә бар. Сәхнәне сәнгатькә бөтенләй кагылышы булмаган кешеләр, җырлар, әсәрләр басты диялар. Заманча дигән булып, менә заманча дигән булып, татар җыры шәритмәкче булалар. Бу әлбәттә бик борчый торган әйбер. Аның репертуарына җырлар, алар җырланалар, аны яшьләр алып җырлый. Аларны алып җырлый конкурска килсә, тотар өчен. Кайдыр үзенең концертларында берәр җыр, менә мин шундый җырда җырлый беләм дигән. Гомумән алганда инде шул зәвыксыз, затсыз җырлар бик күп. Илһам Шакиров дәрәҗәсенә җитәрлек җырчылар тагын туармы икән? Табигать бик бай дип әйтәбез, әмма ул саранда була белә. Менә 100 елга якын арада bir İlham abi гына туган. Бүтән İlham юк бит. Асырлар, еллар аша бәлки туар. Өметләник тусын иде, булсын иде. İlham abi әйткән, җырлагыз, ләкин миңа сәхнәдә шәхес бирегез, ул җырның мәгънәсен аңлап җырласын дип әйтеп калдырган İlham abi. Ничек бар менә İlham абыйдан үрнәк алырга кирәк. Үрнәк, ул безнең эталон булырга тиеш. Быелгы лауреатлар Илһам Шакировны белгән, аралашкан буын, оннан үрнәк алучылар. Бай мирасы саклансын, киләчәк буыннарга безнең аша барып җитсен дип телиләр. Гөлнас Сайфетдинова, Ләйсән Саитова, Адымнар.